Ашкатар елгаһына һыйнып ултырган бала Сытырман авылында киләсәккә өмет менән караган, тормышты яраткан, яшәүдән ям тапкан халык яшәй. Иң мөһиме, бында яшьтәр төпләнеп кала. Тотыш урамдар барлыкка килә. Урта мәктәптә заманса технологиялар үзләштерелә, мәдәни тормыш кайнап тора. Мәсеттән адан тавышы белмәй. Йорттар калка, сабыйлар туа икән. Димәк, авылдың киләсәге өметле. Бүген тормыш программаһы Федоровка районы Бала Сытырман авылында. Сапызлаганда, урамнарыбызга асфальт түшәлде, мотор клубыбыз бар, барлыкта мында балалар баксаһы бар, библиотека мотор, анан техсервиста бар, тәгъимхана башлап килә. Бүтән калаларга да асфальт юллар, урамнарда тротуарлар бар, свет, газ, бүтән мөмкинлекләр бар. Burada hala bundan sonra anonsun yapmak gerek, avul yerinde bir gerek de tutup Kıtığı başlayın bitinde yıkana boya hayatında yine. Burada hala bundan sonra işleyen burada yerde yaşap olar. Karışan hala avulda hala hava şartları buldurulgan. Ödüşünü başlarga korkuğa kerekmey, tavakkal bularga kerek. Göz korkak, kul işley. Ашказардын Хулакка ягында Сытырман авылы булган. 1815 елда анда көчле янгын сыгып, авыл бик зур зыян күргән. Шуннан соң бер нисә гаилә 1815 елда Ашказардын уң ягына сыгып, 3 гаилә балалары менән шунда авылга нигез салгандар. Шуннан 1850 елдан башлап бу авылга ситтән дә күчеп килгәннәр, тирәк авыллардан да. Шуннан соң теге Сытырманды иске авыл дип йөртәләр, Олы Сытырман дип, Бала Сытырман исеме алган. 1892 елда тирәкдә беренче булып бездә мәсҗид ачыла, мәдрәсә була, анда ир балалар гына укый инде. Шуннан соң революциянан соң 1925 елда беренче булып 7 еллык мәктәп ачыла. Монда күрше тирәк 7 авылдың балалары йылышып укыган булалар инде. Шуннан соң 1952 елда 7 колхозды бер итеп Пугачев совхозы яһыйлар. Пугачев совхозы бик алдынгы, Рәсәй алдында ла ул иң алдынгы совхозларның бере булып тора. Совхоз бик алдынгы булды, кешеләр бик тырыш булды. Бүтән күрсәткечләр буенча ла республика буенча гына түгел, район буенча ла алдынгы булып киттеләр. Гаиләле булып яшәү, бала тәрбияләү, тауга менү күк. Бер бейкелекте менһәң, оның артынан икенче артылыш булуы асыклана. Гаилә тарихын бер хукмактан башлап, олы юлга сыккандары менән ямьле Бала Сытырман авылы. Бұл иң беренче аларның характері сәмсиллек диелем, тырышлык. Бер-береннән арттырып дөнья үтәргә тырышалар. Хәзер инде авылда 2 этажлы өйләр, халалар, матур-матур ахас өйләр, халалар, дөньяларын бер-береннән арттырып матурлайлар. Кош-корт, мал-туар тоталар, балаларын укытырга тырышалар. Матур итеп дөнья көтәләр. Балалар үстерәләр, хезмәттә лә ал бирмәйләр. Гөлматур менән Азат Аминовтарның да бәрәкәтле тормышта яшәүе, егәрле, эшһөяр булулары һөдемтәһе. Тормыш иптәшем Гөлматур менән 30 ел бергә яшәйбез. Без авылда бик яратабыз без. Авыл балаларыбыз, ата-әсәбез дә авылдыкы булган. Бездә лә шулай авыл тормышына һөю менән үстерделәр. Шуңа күрә инде без авылда калдык. Авыл тормышын яратабыз. Ер эшен яратабыз. Бакса яратабыз, гөлләр яратабыз. Кул эшләрен буш вакытларда менә шайтып бәйләм бәйләйем. Эш малай өстерәбез. Эшкә аларда күбрәк үдем яраттым инде. Кайда барсам да аларда ярдәм бирдем.
Алар машул бергә футбол уйнап, хоккей уйнап, аларла спорт менән мавыктырдым. Әле гүндә алар Асан Саудилаев хоккей команданың көйәрмәндәре дип әйткәндә була. Фигалахына барып, хоккейга барып кайтабыз. Өлкән улыбыз Дамир. Әле көндә Күмертау шәһәрендә иске эшләрдә эшләп йөри. Бик матур, акыллы малай. Яшьтән спорт менән шөгыльләнделәр. Гир күтәрде, гир спорты менән, футбол менән шөгыльләнде. Икенче улыбыз Венер. Ул Ишембай шәһәрендә эшләп йөри. Ул улыбыз да иске эшләр нидә эшләп йөри. Ул да матур, акыллы, эшендә хөрмәт итәләр. Ул да спорт менән бик яратып шөгыльләнде. Уның яратканы футбол. Күп ниләргә республика ярышларына ла йөренеләр, район ярышларында ла катнашып, күп медальләре бар. Өченче улыбыз инде безнең. Әлеге көндә 9нчы сыйныфта укып йөри. Бишле билгеләрне генә укып йөри. Безнең гаиләбезнең ныклы таянысы, безнең өметебез ул. Спорт менән шөгыльләнү, хезмәт эшкә тәрбия итү аларга армия сафларында бик ярдәм итте. Алар ханатмай хезмәт итеп кайттылар. Акыллы тәрбия булу өчен әлбәттә без үзебез көч салабыз дип әйтергә теләйбез инде. Эш менән аларны булыштырабыз. Аларның буш вакытлары юк. Мәктәптән кайталар, өйгә эшләрен эшләйләр дә. Безнең мал тотабыз, кошкырт тотабыз, харайларның эше. Шуннан соң тренировкалары аларның. Шуннан соң инде өйгә эшләйләр. Аның иртә ятып йоклайлар алар. Бездә инде компьютер, телефон дигән нигә без исебез дә китмәне. Аларга шул үзләре үсә килгәс кенә, олы классларга иткәс кенә алдык. Шуның өчен алар инде менә олы малайларыбызга нәмә дип әйтәһем килә, алар армияларда хезмәт итеп кайттылар. Уларга ул армия нигендә бик ярдәм итте шул. Авыл эшендәге спорт менән шөгыльләнүләре. Үзем әлеге вакытта Азат җәмгыятендә директор вазифасында эшләп йөрим. Безнең җәмгыятьтә 72 кешедән артык кеше эшләй. Безнең җәмгыять игенчелек менән, малсызлык менән шөгыльләнә һәм безнең бәлки генә һөт заводы ла бар. Анда шул каймак, кефир, ряженка, май эшләйбез. Һөтте пастеризациялап калага җибәрәбез инде. Безнең продукцияны күп калаларда мактап алалар. Бүтән нәмәбез дә бар, клубыбыз бар, больницабыз бар, магазиннарыбыз күп, мәктәбебез 2 этажлы, балалар күп, садигыбыз бар, юлларыбыз такыр, асфальт везде, Аллага шөкер, өйдән сыгып китәбез, эш урынына баргансы туфлидә генә шыкылдатып барабыз. Батуларда инде үзебезнең бойдай, арпа, кумбагыш сәсәбез. Кумбагышты инде үзебезнең маячный батырга җибәрәбез. Бойдай менән арпаны күрше өлкәннән Оренбург обласына килеп алалар. Тапкан бәхетте тота белергә кирәк. Барыбызда ла ул бәхет килә бит инде ул. Бирә Аллаһ Тәгалә. Шул бәхетте тота беләһең инде. Шуннан яраткан кешең булу, аңлаган кешең булу тормышта. Аның кадерен белү. Ул һинекен белһә, һин аныкын белһәң, тормыш шунда матур инде ул. Бөтә һәләвеңдән тора, аның өчен йокламак кирәк, авыл yerində бигрәк тә ишетеп торып. Көтүгә башлайың бит инде, 2 көне буе аяк астында инде. Бөтә һәләвеңдән тора, эшләһәң бөтә yerдә лә яшәп була. Тырышсаң, әле авылда ла калы шартлары булдырылган, газ бар, ут яна, юллар әйбәт. Хәйлән тотаулыгы шул бер-берен аңлап, хөрмәт итеп, яратып яшәү инде. Эш рәтен биргән кеше бер касан да югалып калмай. Әминевтәр күк мал-туар, кош-корт асрап, бакса үстереп дөнья көткән гаиләләр елдан-ел арта. Шуга ла авыл елдан үсешә, яңа йорттар төзелә. Үзенең язмышын туган җиренә бәйләгән, бөтә тырышлыгын халып эшләгән яшьтәр дә ишәя. Уңгандарга карап алабуын, авылдың киләсәге өметле, тарихта якты ил калдырырлык кешеләрбез бар дип һөенә. Безнең авылда садик бар, матур, балалар баксаһы. Балалар өчен бөтен кружоктар эшләй клубта. ФАПта бар, банкта, почтала, кием халым магазины, азык-түлек магазиндары күп.
Шуға яшьтәр өчен бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Шуға кызыкына инде яшьләр килергә тырыша. Бала Сытырман авыл мәктәбендә үҫеш нөктәһе белем үҙәге эшләй. Уның сиктәрендә укучыларда илһиярлек тәрбияләү программаһы гамәлгә ашырыла. Безнең бала Сытырман урта дөйем белем бирү мәктәбендә 767 бала белем ала. Уларның 7 авылдан балалар йөреп укыйлар автобус менән. Менә безнең мәктәптә бөтен шартларда булдырылган, балаларны тәрбияләү өчен, балаларга үтер өчен. Менә шуларның бер өлешен генә әйтеп үтәһем килә. Безнең мәктәптә патриот клубы оештырылды. Ул инде 2017 елдан бирле эшләп килә. Ә инде 2020 елның 1 гыйнварыннан ысынлап та рәсми рәвештә безнең патриот клубы асылды. Унда инде җитәкче булып безнең бик эшлекле шундай талапсан укытучыбыз, күп стажлы укытучыбыз Зөбәйров Булат Венер улы җитәкче булып тора. Бала Сытырман урта мәктәбе күп функциялы корылмалар, ноутбуктар, мобиль интерактив комплекстар, медицина тренажерлары, манекендар, беренче ярдәм күрсәтү өчен комплекттар һәм башка бик күп әйбер белән тәэмин ителгән. Элек укучыларны кесә телефоннарыннан аерып булмаһа, хәзер иһә үсеш нөктәһе кабинетларынан сыгарып булмай. Без төрле технологияларда өйрәнәбез, балаларга өйрәтәбез һәм улар үзләре үзаллы эшләп карайлар, проекттар төзеп карайлар. Шуннан һуң без бында безнең квадрокоптерларыбыз бар. Уның менән эшләргә өйрәнәбез. Шуннан һуң без эшләйбез виртуаль реальность менән. Очки безнең бар. Уның менән кулланабыз. Балалар дәресләрдә карайлар, өйрәнәләр. Уның менән эшләргә өйрәнделәр. Шуннан һуң бар 3D принтерыбыз. 3D принтерда печатать итәбез. Заманча алымдарды еңел үзләштергән егетләр һәм кызлар зур ихласлык менән дәресләргә йөри, спорт белән дә шөгыльләнә. Бала Сытырман урта мәктәбендә рәхәтләнеп ял итәргә, белем истәргә һәм һаулыкны ныгытырга, олы уңыштарга казанырга бөтә мөмкинлекләр булдырылган. Как будто бы мы взяли соперника, правой ногой шаг вперед, левой приставили и выполняем имитацию броска. Еще раз. Біздің бала Сытырман мәктәбендә көрәш, милли көрәш, баскетбол, шаңғы һәм легкая атлетика кружоклары эшләй. Тирәктән килгән балалар да кружокларга йөритеп әйтергә була. Залатаустан, Яңа Явыш мәктәбеннән түгел, авылыннан киләләр, йөриләр. Күбрәк Бала Сытырман мәктәбе авылында. Вся жизнь борьба диләр бит инде. Шуңа күрә көрәш һәркемгә үзе җиңәр өчен кирәк. Шуңа күрә көрәш үзен билдәле итеп тоярга, үзен күрсәтергә, менә шуның өчен көрәш кирәк. Бала Сытырман урта мәктәбендә белем алган яшьтәр тормышта ышанычлы адымнар белән атлай һәм җәмгыятьнең төрле өлкәһендә үз урынын таба. Динара Адзитарова үз бәхетен һәм уңышын туган авылында тапкан. Стәрлетамак технология лицейын тамамлагандан һуң Бәләүз калаһындагы Мәскәү сауда һәм идара университетында ситтән торып белем ала. Бүген Бала Сытырман авыл уртаһында кафе ачкан. Бу хәләл кафе. Без монда вак-беләш, чебурек, башкорт милли ашларын пешерәбез. Өчпочмак, пирожкилар, коймак, пироглар. Иртән киләм, хамыр басам, эшлекләрдә әзерләйем. Хамыр әзер булгач, бәлешләр пешерәбез. Әсәйем ярдәм итә.
бик күпне эш килеп сыкканда, ул миңа килеп монда ярдәм итә. Бергәләшеп башлайтып эшебездә барабыз инде. Куркайным, конечно, ләсәем менән әнәем миңа ярдәм итеп, шул поддерживать итеп мине, ягъни эшемдә башларга, шулай итеп бергәләшеп башланып та куйдык инде. Әлхәмдүлилләх, шөкер инде, шулай итәргә була. Кеше белмәй, үдешне башларга куркырга кирәкмәй, тәвәккәл булырга кирәк. Күз куркак, ул эшләй. Заман менән янәш атлаганы юнсел кыз өлгәшлегәндәр менән сикләнеп, бер урында тапанып торгандардан түгел. Ул бер юнәлештә генә эш асып, канәгатьләнеп калмай. Киләсәктә яңа өлкәләрне үзләштергәдер. Яшьлек кесе, тормыш сәме менән янган булдыклы һәм тырыш гүзәл затка зур ышаныс баглай якташтары. Иң беренче Салишев Ленер Ибрагим улын әйтер инем. Ул безнең авылда гына түгел, совхозда гына түгел, бөтен Башкортстанды таныткан алдынгы агроном. Ул Рәсәй менән Башкортстандың атказанган агроном исемен йөритә. Шулай ук Йосипова Гөлдәрия Гатият кызы билгеле журналист, авылыбызның йөзек кашы дип әйтә була инде. Валишин Алыс Мустафа улы Башкорт дәүләт университетында декан булып эшләй, кандидат физических наук инде. Аминов Абдулхак Абкадир улы ул күп елдар Шупугашу совхозын җитәкләне, авыл хуҗалыгының атказанган хезмәткәре исеменә лаек булды. Шуннан һуң Советтар Союзы герое Ахмеров Габит ошо авылда аның исемен мәңгеләштереп, аның безнең урамга, ул яшәгән урамга аның исемен бирделәр. Авылыбыз мактаулы кешеләреннән бик бай. Бала Сытырман мәдәният йорты күптән инде авылдың тарихи һәм истәлекле урынына үрелгән. Уның күп функциялы үдәк статусы яулауы мәдәният йорты коллективы һәм авыл халкы өчендә яңа мөмкинлекләр аса. Хәзер һәр коллектив агзаларының клубта үз мөеше бар. Уятайык юлларны яшьләргә yetkерәйек, уятайык юлларны яшьләргә yetkерәйек. Шундай матур булдырышта бергә гомер итәйек, шундай матур булдырышта бергә гомер итәйек. Ай-ай, тирәк-тирәк ашкадар куеп тирәк, батыр улдар тирәбез илебезгә түнәрә. Ай-ай, тирәк-тирәк ашкадар куеп тирәк, матур кыздар тирәбез бөтен безгә кем кирәк. Клубка халык әүдем йөрөй, концертлар, үҙебеҙ ҡуйған концертлар бик теләп йөрөйләр, яраталар. Төрлө мәҙәни сараларда, район сараларында беҙ әүдем ҡатнашабыҙ. Район республика сараларында ла ҡатнашырға тырышабыҙ. Беҙҙең ауылда сәнғәт элек-электән булды. Мына элекке директор ваҡытында Ғәлләмов ағайыны. Уфанан хәрмейстер саҡыртып, Уфанан бейеүсе саҡыртып, беҙҙең сәхнә тулы кеше йөрөй торғайнылар. Шунан бирле йөрөйм мин, 70-нче йыллардан бирле йөрөйм. Шунан һуң Рәйфә Фирғали ҡыҙы белән Ғаяз Әнвәр улы Вәлиевтәр ҡайтҡас, ансамбль ойоштырҙылар да, беренселәрҙә булып мине саҡырҙылар. Шунан бирле йөрөйм инде. Салауат ҡалаһына ла китерергә туры килде. Пенсияға сыҡҡас, минең бында бәләкәй генә өйөм бар, мин ҡайтып йөрөйм. Рәйфә мине әйҙә беҙҙең белән кире йөрөй тигәс, тагын йөрөй башланым. Йөрөйм, минең өсөн был күңел аҙығы. Мин мына йәштәр белән рәхәт миңә. Алар мине яраталар, апа тип кенә торалар. Репетицияға Салауаттан киләм дә, йырлайым, да, утрам да ҡайтып китәм Салауатҡа, ҡыш көне. Йәй көне мында инде. Ҡыҙҙар белән бергә, ҡыҙҙарға шул тиклем рәхмәтлемен, ныҡ күңел аҙығы бирәләр миңә. Алар белән йәшәреп йөрөйм. Замандаш ансамбле октябрьдән 1977 йылда барлыҡҡа килгән. Ансамбльдә төрлө һөнәр ия кешеләр эшләй. Мәктәп директоры ла бар. Хаҡлы ялда булған инәйебеҙ дә бар, мына 70-кә етеп килә. Уҡытыусылар әүҙем йөрөй. Бала Сытырманда тормош ҡайнап тора, сөнки мында халыҡ та күп йәшәй, башҡа ауылдарға ҡарағанда бит инде. Мында мәҙәни үҙәк бар тип әйтә алабыҙ. Мына ошо күп функциялы клуб эшләнелде бит инде, төҙөлдө. Мына ҡыҙҙар әйткәнсе, балалар да, ололар да шатланып ошонда йөрөйбөҙ.
Республикала тәүгеләрдән булып, күп функциялы клубтар тәҗрибәһе кулланыла башлауы хәлде тиз арала ыңгайакка үзгәртте. Һөдемтәлә Бала Сытырман авылы китап укучылары бөтә уңайлыкта тудырылган китапханала хезмәтләндерелә башланы. Китапхананан тыш клубта музыка мәктәбе һәм тренажер залы, өлкәннәр һәм балалар өчен тиктәләгән иҗади коллектив эшләй. Агынайдар корын башлап бирәсе Валиева Райфа Фергалиевна, Фергали кызы. Ул иң беренче булып бөтен районда, даже Башкортстанда һәм ул ошо эште башлап ибәрде. Ул күп еллар мәктәптә эшләне, директор булып эшләне. Ул һәйбәт хезмәт өчен орден белән бүләкләнгән кеше. Ошо көндәлә ул безнең менә бәйләнеште үзмәй, һәр яктан ярдәм итеп тора. Бала Сытырман авылы инәйдәре, балалар, яшьтәр, авыл халкы менән телде, мәдәниятте һаклау, аек тормыш алып бару юнәлешендә әүдем эш алып бара. Борынгы йолаларда һаклау традицияһен һүз менән түгел, гамәлдә күрһәтә. Мамык шәлдәр, күҙҙең яуын алырлык япма паннолар бәйләүсе, көн күреш кәрәк-ярактары, курсактар һәм башка күркәм әйберҙәр эшләүсе гүзәл заттар да кистәрен клубка йыла. Ашҡаҙар урамында 82 йәшлек апайлар, 80 йәшлек апайлар, мына Гөлфинәләр, барһыла 2 һыйыр, 2 ат, 40 үрҙәк асрайлар, берәү ҙә тик ятмай. Кемдең баҡсаһы бар бит инде, баҡса сәсәбеҙ, баҡса үҫтерәбеҙ. Алар бик бөтмөр халыҡ, матур итеп алар еренә еткереп эшләйләр. Баҙарҙа аларға һорау бик көслө. Мәләүез баҙарында һатабыҙ шәлләребеҙҙе, Аллаға шөкөр. Әле лә бик бәйләйбеҙ, тырышып. Тирә-яҡ ауыллар барһа ла бәйләйләр, барһа ла Мәләүез баҙарына йөрөп һатабыҙ. 41 йыл килен булып төшкәнемә, 57 халыҡ йәшәй Сытырман ауылында. Күмәк итеп маллар аҫрайҙар. Һәр береһендә 2-3 баш һыйыр, шул һөтөн һатып, ҡаймағын һатып, ҡорот ясап, ҡорот һатып, шулай итеп йәшәп ятҡан ауыл. Мин йыл һайын яҙ менән ҡаҙ алып, үрҙәк алып үҫтерәбеҙ үҙебеҙгә ашарға балаларға. Күркә алып ҡараным бер йылы. Бик күркәләр ҙур булып үҫтеләр, ит китмәле. Быйыл алдым сысарка алып ҡараным. Яшьләр авылда төпләнгәннәр күп, ирләре Себергә йөрөй, 2-3 балалы яшь семьялар бар, ғаиләләр. Ҡалыусылар күп, һәр бер кеше тырыша йәшәргә. Уҡымышҡа ынтылышлары көслө ауыл халҡының. Мәктәп, ҙур мәктәп бик көслө. Көслө уҡытыусылар етәкләнеләр быға тиклем, Аллаға шөкөр. Тырыш балалар, тырыш ошо бөтөн мында эшләгән, районда эшләгәннәр дә барыһы ла ошо Сытырмандан сыҡҡан егетләр. Ашһаду алла илаху иллаллах. Ашһаду алла илаху иллаллах. Йома намаҙларына киләбеҙ, көн һайын намаҙлар уҡып торабыҙ инде. Балалар килә, ғәйет намаҙларына, шунан һуң бында Авыстайлар, хатын кызларыбызды уҡыу үткәрәләр, уҡыйлар. Бер-ике башлангыҡ кластары, бөткән кластары бар, ике группа уҡыта. Беҙ авыстайыбыҙ бар. Исем уштырабыҙ, никах уҡыта, ғәйет намаҙлар уҡыйбыҙ. Ифтарлар үткәрәбеҙ инде шул. Аллаға шөкөр, йыйылышып, алалашып, һөйләшергә. Бына ысҡытлар мәләр булһа, шуның алдында бит инде бына көтөү яллағанда, ниткән, шунда халыҡлар килеп, шунда урамда ағаслыҡлар, матур бит инде. Мәсет аралашу урыны була инде, дин дә һаман да шул нигә итеү була бит инде. Халҡыбыҙҙың тарихын белеү, йолаларын тергеҙеү, буындар бәйләнешен нығытыу һәр кемдең изге бурысы. Бала Сытырман ауылы башҡорт рухлы, халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен, милли мәҙәниәтен белгән, уны халыҡҡа арымай талмай еткерә белгән ижади төркөмдәргә, һәүәҫкәр артистарға, сәмле йәштәргә, өлгөлө ғаиләләргә бай. Йыр-моңдо аңлай, матурлыҡты баһалай, уңған, эшлекле ауыл халҡының аҙымдары ышаныслы, киләсәге яҡты. Тормоштың асылы, мин уйлайым, туған илеңә һөйөү, туған телеңә һөйөү. Шул
изге эште онытмаһаң, ауылдың да, ғаиләңдең дә, илеңдең дә киләсәге югалып калмай.